Ошаларында ышып ери күбелек. Интернетте вай-фай болса бар дөньябыз түгәрәк. Кәкре кайының кәүсәсендә тук-тук килә тукырам. Бармакларны кәкрәйтәм, васап шыгып утырам. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Безнең урам уртасында үсеп утыра кайын. Үксеп ник елыйсың, эзелдеме вай-файың. Татарча кая барасың, орысча куда пойдешь. Иде интернет югалса, пожалуй, с ума сойдешь. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Киле автомобиль ишегім мазут кына. Күрешкеште сөйләшербез, исеміз язып кына. Багиделнең аръягында Сания пасыцада. Бишектәге балаларда телефон тотып ята. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Айла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агып килә ике кисәк колбаса. Көннәр буе нишләр идек, телефоннар булмаса. Иртән торып тышка чыксам, сандугачлар сайраша. 1 минутка кергән идем, көнем узды WhatsApp'та. Айла